Татарстан Республикасы президенті указы негізінде көп еллык ижади эшчәнлеге һәм татар театр сәнгатен үстерүгә зур өлеш кертүе өчен Татарстан Республикасы алдынгы казанышлар өчен ордены белән Галиәскәр Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры драма артисты Наил Дунаев бүләкләнде. Әлбәттә, бу улы бүләк өчен бик зур рәхмәт. Барыгызны да, Рөстәм Нургалиевич, сезне һәм мөхтәбәр монда җыелган кунакларны яз бәйрәме белән 1 май белән һәм илнең иң улы бәйрәме 9 май белән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Үзем белән таныштырып китим, мин шушы татар илендә туып үскән кеше, татар театр сәнгатендә хезмәт иттем, бүгенге көндә дә мин сәхнәдә. Сезгә, Рөстәм Нургалиевич, сәнгатькә игътибарлы булган өчен Татар академия театры исеменнән әйтәм, бик зур рәхмәт, театр сезгә бик зур рәхмәтле. Аннары шунысын әйтәсе килә, республика үзегез әйттегез, бүтән төбәкләр арасында алдынгылар сабында без аны беләбез һәм куанабыз. Шуннан инде шәхсән үземнекен әйтәсем килә. Безнең шушы татар илен, сезнең нәкъ менә президент буларак, бүтән алдынгы илләргә сезне эшлекле сәфәрләрегез эшлекле таныштыруыгыз өчен без бик нык куанабыз. Ул чыннан да безнең өчен зур куаныч бу татар иле дигән сүз. Рәхмәт сезгә, бәйрәм белән, сезгә сәламәтлек, илгә, республикага чәчәк атуын телим. Рәхмәт. Указом президента Республики Татарстан за особо выдающиеся заслуги в обеспечении прав и свобод граждан, за доблестный труд награжден настоятель храма во имя Казанской иконы Божьей Матери города Казани, драма артиста Бариев Радик Зефер улына донорлығы исем берілді. За большой